Ничек киткән авылда, ничек сөйләшә, азрак кына минем сөйләвем үзгәрде, татар йортына баргач. Авылча сөйли идем беренче. Теге сөйли дип инде, хәзер сөйли дип. Шундыйларым бар. Әмма ләкин менә без бит, менә мин хәзер Мәскәүдә хәзергесен сөйләсәм, татар Тәртип радиосы белән уянам. Ул минем кухнямда җырлап тора. Аннан соң бит ансы шалтырата, татарлар шалтырата, туганнарым шалтырата, татар җыры җырлап тора. Менә мин уйламыйм да даже, мин уйла, әллә Мәскәүдә яшим мин, әллә авылда яшим мин. Бернинди дә аерма күрмим. Аннары бара, барыр урыным бит инде татар йорты. Туганнарым бит инде бөтен кая татарча, Аллага шөкер. Мәчетенә барсаң, мәчете татарча, Сабан туйлары уза. Без менә әйтә, әйтеп тагы бер кат кабатлыйм инде, кая гына барсаң да, татарлар, мин кая барсам да татар ние, оешмаларына мин барам. Менә нигә штабка да барсам, татар, татар йортына барсам да, Мәскәү шәһәрләрен санамыйм инде менә, һәрберсендә оешма бар, татар оешмасы бар. Минем бөтен гомерем дип әйтимме, соңгы менә 15 елым санасам да, татар дөньясында мин.